Assalamu alaikum muhtaram millatdoshlar. Siz Yangi Asr kanalында авыл андагы яшәеш һәм аграр тармакта барган үзгәрешләрне яктыртучы туган җир тапшыруын карыйсыз. Кабат сезнең белән күрешүгә чиксез шатбыз. Бүгенге чыгарылышта амбарлар тулы тик менә күңел генә сөенми. Игенчеләрнең кәефен нәрсә бузган? Алексеевский районыннан безнең репортаж. Өйләнергә рөхсәт, ә менә фермерлар мәктәбендә укырга иртәрәк. Гадәти булмаган яшь гаиләнең маҗараларын Гүзәл Хөсәйнова тыңлап кайтты. Сыерларны 4-5 елдан артык асырамыйлар. Ни өчен икәнен Алексей Кондратьев аңлатыр. Бай тарихлы бина кабат айлы булды. Курсавый имам булып торган мәчетне төзекләндерә башлаганнар. Бүгенге тапшыруның төп темалары әнә шулар. 2022 елда ахырына якынлаша. Ел азагында эшләгән эшләрне барлап, күпмедер нәтиҗә дә ясау гадәти күренеш. Бу атнада Алексеевский районында да аграр тармак алдынгыларын җыеп хөрмәтләделәр. Аңарча районда яңа ачылган берничә эшкәртү юнәлешенә тукталыйк. Районда моңарчыда шактый күләмле эш барган Эдем оешмасы хәзер кулланучыларга балыкны тузлап та, ыслап та тәкъдим итәчәк. Яңа цехта ай сайын 10 тонна балык тузларга планлаштыралар. Ыслау бүлегендә исә авыл кешесе җитештергән итне дә эшкәртеп бирәчәкләр. Алексеевский кулланучылары җәмгыяте республикада иң уңышлы эшләүчеләрнең берсе. Биредә әзерләнгән азык-төлекне, ит ризыкларын район халкы яратып ала. Биредә дә яңа казылык ясау цехы ишекләрен ачты. Кызганыч ки, кибете булмаган авылларда бар әле бездә. Республиканың кулланучылар берлеге хөкүмәт ярдәме белән ел сайын кибетләр төзеп сафка бастыра. Алексеевский районында шундый кибетләрнең 5-сен Кызылбаран авылында кулланылышка тапшырдылар. Яңа ачылган биналарның ачылышында аграр министр Мурат Җаббаров та катнашты. Теманы киләсе видеоязмада дәвам итәрбез. Это мы сейчас здесь на разморозку разложили, заливаем водой, она оттаивает, промываем и в холодильнике идет процесс засаливания. 90 кило балыкка 6 кило тоз китә. Менә шушы ванналарда тозлыйбыз дип сөйли Валентина Евграфова. Балык цехының мастеры ул, тәҗрибәсе дә зур. Эдем җәмгыяте балык эшкәртү белән 2013 елдан бирле үк шөгыльләнә. Башта монда балыктан берничә төрле генә продукция чыгарылса, хәзер диңгез һәм елга балыгыннан ясалган 25 төр продукт җитештерәләр. Башта арендага алынган кичкенә генә цехның мөмкинлекләре чикле була. Быел Алексеевск бистәсе янында аерым яңа цех төзеп куйганнар. Бу безнең салкын ысландыру камерасы. Монда безнең кампала балыгы ыслана, сил балыгы, гарбуж һәм скумбрия. Складтан керә безгә балык, сыхта балык эрей, анарысын ванналарда тызлана, анарысын кипкәч пичкә керә, мичтә ыслана и чыга. Цехның икенче ягында кайнар ыслау миче куелган. Монда халыкка хезмәт күрсәтү юзеннән итен, казын, тавыгын ыслап бирәләр икән. Мөрәҗәгать итүчеләр саны көзен күп була диләр. Эдем дигән монда Алексеевскийда предприятие, ул безнең тоже зур переработчик дип әйтәсе килә. Алар 4 районны безнең социальный блоктан карыйлар, социаль мәктәпләрне, больницаларны, үзләре ясаган продукция, узган яңалар. И цеха ачтылар, переработка цеха быел на балык цеха ачтылар. Киләчәктә дә шундый проект бар. Ел сайын күбрәк артып барса, ул эш урыннары да бар. Ул барыбер продукцияны үзләре эшкәртеп сатса, ул инде дополнительно акча кереме дә күбрәк дип әйтәсе килә. Авыл хуҗалыгы продукциясын эшкәртү буенча Алексеевск районында эш җайланган дисәң дә ялгыш булмас. Быел Колос авыл хуҗалыгы кооперативының колбаса ясау цехына да яңа җиһазлар алынган. Кооперативның эшчәнлеге белән аграр министрны да таныштырдылар. Кулланучылар җәмгыятендә җитештерелгән азык-төлекне үз кибетләрендә дә саталар, ярминкәләрдә дә яратып алалар икән. Авылларда кулланучылар җәмгыяте төзегән кибетләр саны елда артып тора. Булар элеккеләре кебек клуб чаклы түгел, уңайлы итеп төзелә. Чираттагысы бүген Кызылбаран авылында ачылды. Бу җирдә 26-нчы магазин республикада, Алексеевский районда 5-нче. Менә киләсе елга без Полянкага планлаштырдык. Анда 6-нчы кибет була инде. Авыл кибетле булуы зур әһәмияткә ия. Кайчак вак-төяк кенә саналган әйбер өчен дә район үзәгенә барып йөреп булмый бит. Бүген дә әнә яраткан азык-төлеген алырга дип күп халык килгән. Ипиләре бик тәмле пиши комбинатныкы. Бөтен әйберләр бар. Җырыбыз, Аллага шөкер. Рәхмәт, менә безгә якын, җайлы булды кибет. Рәхмәт салганнарына. Без булмаган әйберне әйтәбез, икенче көнне үк китерәләр уже.
Мен күршегіне рахмет. Аяқларыма орта жариялым менің бәкетке болуым кебет. Башқа не айтмын. Бұлай продукциясы бүтіне кереклей бір бар ма? Бар да бар. Керек болмаса айта бізді қойтаралар. Қызыл Баран ауылында яңа фельдшер акушерлық пункты да түзіп қойғандар. Халық үлкенейіп барған шырда анысы да бик кереклі бина. Анна Баранова 30 ел ауылда акушер вазифасын башқарған. Күн түн демей гіл шақырып тұралар еді. Ерінмәдік, жаяу ердік деп иске ала ауылшырларына Анна ханым. Біз ішәдік енді кішкенегіне домик еді. Кішкенегіне салқын еді. Бірнінде условия жоқ. Мындай фаплар мені керіп қарадым қазір. Мындай фаплар болса, мында бүтін условия бар. Ауыл хужалығы министрінің Алексеевск районына ішіліклі сәфәрі тармақта бұйыл ирішкен нәтижелерге бағышланған оңыш бәйрәмінде дәвам етті. Мұнда бүгінгі күннің алдыңғыларында инді республикабыз иминлігі үшін шақты қызмет қойып лайықлы ялға шыққан ауыл хужалығы ветеранларында хүрметләділер. Шундайларның бірсі Нина Мигушина. Хәзір инде ол лайықлы ялда заманында Ленин исемендәге колхозда баш хисапчы булып эшләгән. Бу хужалыкның берничә тапкыр үзгәрү шаһиты да булган. В наше время ведь копейку искали. Безнең вакытта тиененә кадәр саны идек. Баланс дөрес чыксын өчен тәүлекләр буе кайтмадык эштән гаиләне уйлаган да юк. Эш ди балалар үскәнен күрми дә калдым. Фермерларның бүгінгі заманның геройлары дисәк тә ялгыш булмас. Дөрес, булдыра алмаганнары арбадан төшеп калды аларның. Ә менә алдырып киткәннәре кайбер ире хуҗалыкларның да борынына чиертте. Сыйфатлы орлык чәчәләр, ашламасын тиешенчә кертәләр. Тик менә ашлыкны мулдан җыйсалар да йөзләрендә әллә ни шатлык чаткылары шәйләнми. Виталий Александровның да ашлыгы капитал булып амбарында саклана. Зернасын җыеп алдык, исән-сау складларда ята, сата алмыйбыз. Бәясе җүн. Пока шул цетилек белән чыгып барабыз инде положениедән. Башкаларда да шул ук хәл. Рамил Салахетдинов игенчелек белән шөгыльләнүче фермер хуҗалыгы җитәкчесе. 1800 гектарда бөртекле культуралар һәм кымбагыш үстерүгә махсуслашкан аның хуҗалыгы. Рамил әфәнде быел шактый техникасын да яңарткан. Аларның бәясен дә кертеп исәпләсәң, ашлыкның үз кыйммәте 10 сумнан да югары чыга. Аннан да арзанга сатсаң, файдадан бигрәк зыянга эшләгәнсең була бит. Шуңа карамастан авырлык белән без 10 миллион прибыль белән менә тәмамлыйбыз елны. Уже бүгенге көндә без иң мощный техникалар алдык, көп техникалар алдык. Буквально менә 3 елда без 250 миллион техника гына алынды. Әгәр дә икмәк булмаса, значит, нәтиҗәләр булмаса, шуңа мен әйтәсе килә, алып булмый техникаларны. Значит, шуңа күрә икенче елга мотор иттереп тагын эшлисе килә, тагын да күбрәк көч куясы килә. Фермерларны борчыган сорауларның берсе икмәк бәясе булса, икенчесе техника өчен субсидиялар. Аларны вакытында ала алмаулары. Субсидияларны да инвесторларга гына түгел, бөләргә безгә дә бүлсеннәр иде, мотор гына иттереп. Менә шуны бик каты әйтәсе килә. Быел елны мен 4 миллион уже алмадым, потому что шунда кирәк иде, елны мотор гына тәмамлар өчен, значит, потому что лизинговый техникалар күп безнең. Без русагра лизинглар белән эшлибез, шуңа күрә безгә бик ярдәмле булыр иде. И аннан соң бәяләр артты, субсидияның гектарга, например, гектарга, 1 гектарга 500 сум, анда 400 сум, 80 сум калды микән инде хәзер истә юк, значит, аны менә әзрәк тагын күтәрсәләр ул планны, тагын безгә эшләргә әйбәтрәк булыр иде. Әлбәттә, субсидияләрне вакытында алсаң яхшы, бәяләр туктап тормый, гел үсеп тора. Аграр министрлык хәзер ул субсидияләрне чират белән тапшырып бару ягында. Быел 21 ел өчен алынган техникалар өчен түләнәчәк. Аннан соң инде быел яңа техника алучылар да үзләренә тиешлесен көтеп алачак дигән сүз. Узган тапшыруда Аксубай районына килеп кергән инвесторларның терлекчелектәге үзгәрешләре, күбрәк майлы культуралар үстерүләре, бүген дә көнбагыш суктыруларын үзегез күрдегез. Бүген шул ук инвесторлардан калышмый эшчәнлек алып баручы фермерларның берсе Алексей Кондратьев турындагы видеоязманы күрсәтергә вәгъдә иткән идек.
Үз авылында нибары 30 гектар жер алып эш башлаган кеше ул Алексей. Хәзер әнә үзе зур хуҗалыкларга комбайннары белән хезмәт күрсәтерлек дәрәҗәгә үсеп җиткән. Үзе кебек фермерларның ашлыкларын киптереп тә бирә. Бүген аграр тармакта бизнес алып барган һәр хуҗалык өчен төп кыенлык эшче көчләр. Кондратьев фермер хуҗалыгының даими хезмәт куя торган 15 кешесе бар. Кышкы чорда эш бетеп торган вакыт була. Менә шул вакытта эшчеләреңне читкә җибәрсәң, кире әйләнеп кайтмаска да мөмкин. Шуны күз алдында тотып, малларда асрый башлаганнар. Ни өчен Герефорд токымлы сыерлар алган фермер? Анысы хакында тулырак киләсе видеоязмада сөйләрбез. Алар суткага 1,5 килограммдан 1800-ге җитә. Фуражны ашатабыз. Сенажлары бар. Безнең сенажында иң качественный яхшы дисә дә, тикшердек, нитек кислотностлар неләр бик тәмле. Ни шуның өчен печән давыл. Биредә тона бозауларны үзләренә калдыралар, ә үгезләрен үстереп саталар. 2 яшьлек үгезнең авырлыгы 1 тонна 200 килограммга җитә икән. Беренчедән Герефорд токымлы бозаулар тиз өлгерә, икенчедән алар өчен әллә ни хасият тә кирәкми. Урамда салкынмы, җәй көнме, кыш көнеме, салам булсын, җилләкмәгәндән без навес ясадык, шунда торалар, аннары шунда бозалыйлар. Бозалаган инде караучы карап тора, кертеп куя, монда үзегез күрәсез, менә хәзер кирткән айырылган алар. Сыерларны кичкә кертәбез, сөт нәймәләр, аннары чыгарабыз. Менә шул. Бу ферманы кул астында булган материаллардан гына корып куйганнар. Бик салкыннарда гына малларны эшкә кертәләр. Ә менә сыерлары 4-5-не бозаулаганнан соң иткә җибәрелә. Артык асрауның мәгънәсе юк, Алексей. Алардан вагырак бозаулар туа башлый икән. Бизнеслары булайрак барса, сөтчелеккә тотынырга да туры килмәгәй әле фермерга. Пока сөт белән эшләргә безнең әле ни условиялар шундыйрак юк. Ну, киләсе елга инде безнең планда бар ул. Теге сөт сыерларны алырга, аннары поголовьене әзрәк арттырырга. Пока инде без шул Герефордлар белән тотындык. Хәзер ул безнең алар 30 сыерлар, Герефордлар, бозаулы баралар, артып баралар. Бөтенесе хәзер аткорым белән, сыерлары белән общий поголовье безнең 83-кә җитте. 83 баш хәзер безнең. Элеккеге Карл Маркс колхозының машина трактор паркын конкурс идарәчесеннән сатып ала Алексей. Хәзер монда техниканы да үзләре төзәтә. Янәшәгә 3 ел элек ашлык киптерү корылмасы да төзеп куйганнар. Ул сәгатенә 10 тонна бөртек киптерергә сәләтле. Әмма дымлылыгы югары һәм көннәре салкын торса, 5-6 тонна киптерсәк тә җитә диләр. Бүген Түбән Кама районыннан китерелгән сою кабул иткәннәр. Фермер нибары 1400 гектар җир эшкәртә бүген, ә техник егәрлеге күпкә югары. Безгә инде күрше үзебезнең районда гына түгел, күрше районларга заявка бар, шул кемне булышырга кирәк, шуларны җибәрәбез, шунда җибәрәбез. Әле бер эшкән генә бар, әле хуттырып бетереп кайттылар менә шул. Шәшүлек орлыкны да үзләре әзерли. Элиталы орлыклар да сатып алалар. Яңа ашлык саклау амбарда төзеп куйганнар. Зорланмый, сыкранмый гына алга атлый Кондратьев фермер хуҗалыгы. Урмандиева һәм күрше авыллардан килеп эшлиләр. Күбесе яшьләр. Алар авылда төпләнсә, шәһәргә китмәгәннәре өчен һәр кайсына өстәмә түләү каралган. Яшьләрне авылда төпләндерүнең иң гади ысулы шулдыр минемчә. Әдәм баласын заман үзгәртәме, яки аны кешеләр үзләре үзгәртергә сәләтлеме? Катлаулы сорау, килешәсездер. Яшьләрнең өлкәннәр сүзенә колак саласы килми, ә өлкәннәр яшьләрне эшсезлектә гаепли. Әмма аттан ала да, кула да туа дигәндәй, яшьләр арасында да хезмәт белән эшлекле тормыш алып баручылары шактый. Гадел белән инсалия турында ишеткәч, бераз аптырап та калдым. Балалык чорыннан чыкмаган килеш, акча эшләргә керешкән кешеләр алар. Тик менә акча эшләү теләге булса да, эше җайлыгына бармый бит аның. Шул вакытта адәм баласының кыйлып төшмәве, үҗәтлеге ярдәмгә киләдер дә инде. Кайчандыр сырның сөттән ясалганын да белмәгән малайны бүген сыр ясау остасы дисәләр, ышанмас та идең. Авырлыклардан соң килгән җиңеллекнең кадере арта бит аның. Баштарак егет белән кызның бу хыялларына әти-әнисе дә ышанмый. Хәзер горурланалар гына. Хайруллиннарның эш башлау маҗараларын Гүзәл Хөсәенова күзәтеп кайтты. Мы встретились с Гаделем и его братом. Дус кызым һәм Гаделнең дус егете белән бер күрешүдә атлар турында сүз чыкты. Без егетләргә атлар ярдәмендә ничек акча эшләргә икәнен сөйләдек. Егетләрнең күзләре кызды, эшлибез дип торалар. Без балачактан атта йөргәч атлар белән шөгыльләндек. Торак акча табу егетләр җилкәсендә булды. Бу Гадел белән Инсаалиның 11-нче сыйныфта укыган чаклары була. Озак вакыт үтми, эш аралаш дуслашып киткән яшьләр никахлашырга да өлгерә. Мәктәп аттестаты алырга алар инде гаилә булып килә.
Эш башлау, акча табу, гадәттә 17 яшьтә андый хыяллар күп кешедә булса да, бу кадәр тәвәккәллек сирәкләргә генә хас. Әмма бүгенге гаилә яшьтәшләреннән нык аерыла. Инсаали кичкенәдән үк атта йөрергә яраткан. 13 яшендә инде инструктор булып эшләгән. Гадел дә кичкенәдән үк күршеләргә утын ярып акча эшләп үскән малай. 18 яшендә инде йөк машинасы алып үзе эшли башлаган. Мне 18 лет исполнилось. 18 яшым тулгач, бер танышым эш күп, әйдә машина ал да акча эшлибез дип киңәш итте. Мин ризалаштым. Бу эш миңа таныш иде, чөнки бабай шундый зур машинада йөрде. Әтине кредит алырга күндердем, үзем түлим дип үгетләдем. Машина алгач теге танышым янына барган идем, эш бетте ди. Эш эзләү үземә калды. Әле ярый бабай ярдәмгә килде. Рәхмәт аңа. Шул ук вакытларда Гаделне ашказаны җәрәхәте борчый башлый. Кәҗә сөте файдалы булачак дигән киңәш бирәләр аңа. Авылга бабасы янына кайта егет. Үз бабасы бит Гаделгә кәҗәсен үк бүләк итә. Ул чакта хәтта сырның сөттән ясалганын да белми торган була. Ә бүген алар хатыны Инсалия белән сырның 10ннан артык түрен җитештерәләр. Это гауда из козьего молока с фисташкой. Бу песте, ягъни фисташка шикләвеге салынган кәҗә сөтеннән ясалган гауда сыры. Халык бик ошатты аны, соңгы ярминкәдә без аны 12 килограмм саттык. Сыер һәм кәҗә сөтеннән каты сырларда, иремчек сыманнарында ясыйлар. Чит ил сортларында өйрәнгәннәр. Аларын татарстанлыларга яраклаштырып, үзгәртеп тә ясап карыйлар. Сырларны плитәсендә кичкенә кастрюльләрдә пешерергә өйрәнгәннәр. Хәзер инде Инсаалиның әти-әнисе йортындагы өй асты сыр цехына әйләнгән. Сыр пешерү машинасы да алганнар, үз куллары белән ясаган җайланмалар да бар монда. Это пресс, мы его сами сделали за счет того, что он двухрычажный. Он увеличивает примерно в 3-4 раза давление. Допустим, мы ставим 10-литровый груз, 10 килограмм, он давит примерно 30-40 килограмм. Эремчек сыман сырлар берничә көндә әзер булса, кайбер сортлар яртышар ел өлгерә дип сөйли Гадел. Тагында картрак сортлар ясарга булыр иде. Тик сырны ясап, аны 1 елдан гына сату өчен акча кирәк. Мы здесь выдерживаем сыры. Без монда инде пешкән, тузланган сырны кипшендерәбез. Бер атна буе көн сайын астын өскә әйләндереп торырга кирәк. Аннары саклау урынына күчерәбез. Анда дымлылык 85%, температура 10-15 градус булырга тиеш. Хайруллиннар башта кәҗәләрне Петровский бистәсендә яшәгән бабаларының ишек алдына алып кайталар. Артып калган сөтне алучылар да табыла. Баш санын арттырырга булалар. Ә менә сарай төзергә дә, мал сатып алырга да акчалары булмый. Вот здесь мы прям отсюда заезжали. Йөк машинасында эшләгәндә төзелештән калган чүпләрне ташый идем. Аны чүплеккә ташлаганчы эшкә яраклы такталарны барлап, шуннан сарай төзедек. Бабай бик булышты. Башта ул такталарны кадакларыннан чистартырга, шомартырга кирәк иде. Әнә шулай юкны бар итеп төзелгән торак бу. Гадел ягыннан олылар баштарак яшьләрнең кәҗә асрап, сырлар ясауларын хупламасалар да ярдәмнәреннән ташламаган, булдыра алганча булышканнар. Кайбер истәлекләрне бабалары Альберт абый хәзер көлеп кенә искә төшерә. Ә ул вакытта сарайдан качкан кәҗә бакча хуҗаларына шактый зыян китерә. Бүтән агачларны кибеп бетерәләр инде. Монда сеткалар туралдык кыярны. Ә инде чит кешеләрдән балаларыгыз тәмле сыр ясый икән дигән сүзләр ишетелә башлагач, тынычланып калган өлкәннәр. Шиптар түзүр, инде нормально. Шунысы нидән главное, пенсия акчасын сорап yapmıyor. Бабасы сараендагы бер кәҗәдән башланган көтү бер ара 20 башка җитә, аннан соң 50 башка тутыралар. Артыгына урын җитми, нишләргә? Мөмкинлеге дә, җире дә булмау сәбәпле башка фермерлар белән берләшергә туры килә аларга. Менә монысы шундый уртак эшнең нәтиҗәсе булган ферма. Гадел белән Инсаалия күп сөтле кәҗәләр алырга ашыкмый. 2-3, иң күбе 5 литр чиста тәмле сөт бирсә, шул җиткән диләр. Как поддержать здоровье козы? Кәҗә сәламәт һәм чиста булырга тиеш, тоякларын чистартып торырга кирәк. Атнага бер булса да гысларын җыештырып торсаң яхшы. Гомумән кәҗә савыр алдыннан да савылгач та чиста калырга тиеш. Без үзебездә шулай эшлибез, безнең белән эшләгән фермерларга да шундый таләпләр куябыз. Хәзер шулай, ә баштарак кәҗәне ничек савырга, ничек тәрбияләргә дә белмәгән бит алар. Инсаалиянең мәктәптән соң ветеринария академиясына укырга керүе бик ярап куйган. Уку йортында теория булса, фермада практика. Хайруллиннар әлегә шәхси хуҗалык буларак кына эшли. Алга таба өйгә якынрак җир алып фермер булырга, баш санын эшкәртүне арттырырга исәпләре. Эшне уңышлы дәвам итү өчен фермерлар мәктәбендә укып чыгу да комачауламас иде.
Нам пока 22 года. Biz yaş boyunca anda kira almayız. Onda 23 yaştan alalar. Bizge әлеге 22 генә. Яшлек тиз үтә торган байлык. Хайруллиннарның иң дәртле чаклары хәләл эштә тәҗрибә туплау белән үтә. Инде сәләтле һәм булдыклы яшьләргә хөкүмәт тә ярдәм кулы сузар дип ышанабыз. Һәр хәлдә Гадел белән Инсаалиянең әти-әниләре балаларының булдыра алганнарына ышанганнар. Biz үскәндә безгә дә әниләр, әтиләр әйтәләр, бар эшкә, заводка эшлә, шунда акча әкрен-әкрен получка аванс иде ул вакытларда. Без аларны да бит тыңламадык, үзебезчә эшләдек. Искә төшә шул вакытлар, мин әйтәм, аларның бит үзләренең гамәтләре. Алар үзләре тормыш кылалар бүгенге көндә. Без ышанабыз аларга, яшьләр бит. Әлхәмдүлилләh эшлиләр. Эшләсеннәр, хәрәкәттә бәрәкәт бит. Татар авылларындагы тарихи биналарга совет чорында әллә ни игътибар булмады диярлек. Хәзер аларны барлый һәм булдыра алганча тарихи йөзен саклап, төзекләндерә башладылар. Моның өчен илебезнең дә, республикабызның да махсус кабул ителгән программалары бар. Әмма барлык биналарда тарихи мирасын саклау программасына кирип бетә алмый шул. Шөкер, андыйларны төзекләндерүгә хәйриячеләр алына. Арча районының Югары Курса авылындагы менә бу бинаның тарихы 1830 елларга барып тоташа. Анда халкыбызның күренекле мәгърифәтчесе Габденнасир Курсауи да имамлык иткән. Бүген аның нигезе ныгытылган, тәрәзәләр куеп, түбәсендә япканнар. Узган атнада бу тарихи бинага ай кую тантанасын үткәрделәр. Югары Курса авылындагы бу бинаның тарихы 1830 елларга барып тоташа. Ул чорда подвалы белән 2 катлы итеп таштан төзиләр аны. Тарих һәм архитектура ядәтләре соңгы классицизм стилендә корылган таш кәшиф. Ул 1835 елда икенче Гильдия сәүдәләр Урта Азия һәм республика ярдәмләрендә шимал сәүдәсе белән шөгыльләнгән Габделкәрим Муса улы Апанаев һәм аның туганы шулай ук икенче Гильдия сәүдәләр Габайдулла Муса улы Апанаевлар химаясендә эшләгән. Тарихка күз салсак, дингә каршы көрәш башланып, манарасы төшерелгәч тә мәктәп булып хезмәт итә мәчет бинасы. 1985 елга кадәр биредә балаларга белем бирәләр. Аннан соң манарасын кабат торгызып мәчет вазифасын башкара. Әмма соңгы елларда тарихи бина шактый таушала. Бу зданиягә уже 260 ел, моның күрмәгәне бик күп инде күргәне. Без килгәндә монда ул ишлек хәлдә түбәсе агадыр, идәннәр җимерек түшәме сергән җимерек. Монда киргә куркыныч иде, комиссиян киргә курыктылар. Ну безгә тапшырдылар Арча мусосына. Без монда җиңсәмешкә тотындык. И менә идәннәрне, подвалны, во-первых, күмелде. Идәннәрне күтәрелеп. Бу бина Югары Курса авылы халкының горурлыгы да. Алар аны нинди генә елларда да кул тидертмәй саклаган. Бүгенгә тантанага килүчеләрнең дә йөзләрендә куаныч чаткылары шәйләнә. Үз вакытында Габденнасир Курсауи имам булып торган мәчет бинасы бабаларыбыздан мирас булып килеп җиткән безнең буынга. Безнең шушы бинаны төзегән бабайларыбыз яшәгән чорга караганда барыбызның да тормышлар бик күп кыйбат бит инде. Шулай бит. Шушы авыр вакытларда, салам дөбәле илләрдә торганда безнең бабайларыбыз менә нинди биналарны аякка бастырганнар, нинди мәчетләр салганнар авылларда. Бу искиткеч шаккатмалы хәл бит инде. Балалар укытканнар һәм өметле шәкертләрне укырга да җибәргәннәр иштер. Менә үзләренең тормышына карамастан, менә бу безгә бик зур гыйбрәт. Габденнасир Курсауи да мәрҗәниләр, Ризаэддин Фахретдиннар белән янәшә торган шәхес. Үз вакытында Бохарада зур галимнәр белән бәхәскә кирип тә, ул бәхәстә үстен чыккан шәхес ул. Әле бина кабаттан ишекләрен ачкач, аның гыйбрәтле балачагы, зур хезмәтләре хакындагы мәгълүматлар биредә урын алыр. Әнә бит, нигезе ныгытылган, түбәсе ябылган. Бүген тантаналы шартларда манарасы белән аенда кабат күтәрделәр. Дөрестән дә бу бик кирәк эш дип саныйбыз инде без моны. Далла берсә шушы башлангычларны матурлай итеп төбәләргә яссын, илебез тыныч булсын. Чөнки без үзебезнең тарихыбызны онытырга тиеш түгел. Тарихын оныткан кеше инде аның киләчәге дип әйтәләр бит инде. Бұрынғылар да шулай дип әйткән. Алла берсә матур итеп төбәләргә, матур итеп шәбетергә яссын шушы мәдрәсәне инде киләчәктә безгә матур итеп шушы чараларда, матур хезмәт юлларында очрашып, шулай итеп куанып матур итеп яшәргә яссын. Авыл халкы тарихи бинаны торгызуда зур өлеш керткән. Шушы төбәктә туып үскән Вәдүт Мин Садык улына рәхмәтле. Бинаны 2023 елның җәенә тулысынча төзекләндереп бетерергә ниятлиләр.
Туған жер тапшыруының бүгінгі шығарылышы тәмам. Аның шираттағысын рус тілінде Гүзәл Хусейнова алып барашақ. Біз сіздің білән 30 декабрь кешінде ұшырашырбыз. Өзіңізні һәм яқынларыңызны сақлағыз. Исәнліктә күрешергә язсын.